Барча мактау, данлаулар, хөрмәтләүләр, түбәнчелекләр Аллаһ Тәгаләгә генә тиешле. Без аны гына мактыйбыз, аннан гына ярдәм сорыйбыз, аннан гына ярлыклауны ялварабыз. Нәфселәребезнең бузыклыгыннан, гамәлләребезнең начарыннан без Аллаһ Тәгаләгә сыенабыз. Кемне Раббыбыз үзенең киң рәхмәте белән туры юлга күндерсә, аны һичкем адаштырмас. Кемне Раббыбыз үзенең гаделлеге белән адаштырса, аны һичкем туры юлга күндермәс. Шаһидлек бирәм, чынлыкта Аллаһ Тәгаләдән башка һичбер гыйбадат кылынырга лаеклы зат юк. Ялгыз ул, аның тиңдәше юк. Һәм шаһидлек бирәм Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям Аллаһ Тәгаләнең кулы һәм илчесе икәнлегенә. Аңа, аның әһле бәйте, сахабаларга, табигиннәргә һәм туры юлдан баручы барча мөмин мусульманнарга Аллаһ Тәгаләнең сәламе, рәхмәте ва бәрәкәте булса иде. Кеше үзенең якыннары, дуслары, яраткан кешеләре белән соңгы тапкыр очрашканда, әлбәттә ул аларга иң мөһим васиятләрен, иң мөһим киңәшләрен әйтеп калдыра. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям саубуллашу хаҗында бөтен өммәтенә алар адашмас өчен, туры юлдан барсыннар өчен иң кирәкле насихатларын әйтеп калдырды. Һәм Имам Әхмәднең муснадында шушындый хадис китерелә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям бөтен сахабаларга җыелгач әйтте: "Ала ухбирукум бил муъмини". Хәбәр итимме сезгә кем ул мөмин ди? Һәм Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям дәвам итә: "Ман аманахун насу ала амвалихим ва анфусихим, вал муслиму ман салима ал муслимуна мин лисанихи ва ядихи, вал муджахиду ман джахада нафсаху фи таатиллахи, вал мухаҗиру ман хаҗара ал хатая ва зунуб". Һәм Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям мөминнең асылын аңлатты. Ул әйтте: "Ул шундый кеше, башкалар малларын һәм җаннарын аңа әманәт итеп тапшыралар. Мөселман ул кешеләр аның теленнән һәм кулыннан имин булган кеше. Муҗахид җаны белән Аллаһка итагать итүдә тырышучы, көрәшүче, ә мухаҗир хаталарны һәм гөнаһларны ташлаучы кеше ди". Һәм инде Аллаһ илчесе шушылай итеп исламдагы 4 зур төшенчәне аңлата. Ягъни ислам, иман, җихад һәм һиҗратны. Шушы төшенчәләрне бүгенге көндә төрле кешеләр төрлечә аңлатып, төрле аңлашылмаучанлыклар, фитнәләрне китереп чыгаруга сәбәпче булалар. Һәм инде менә ул Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллямның хадисенә караганда, мөмин кем соң ул? Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям әйткәнчә, мөмин ул шундый кеше, башкалар маллары һәм җаннары өчен аннан курыкмыйлар. Ягъни ул берәүнең дә малына да, җанына да зыян салмый. Чөнки иман кеше күңеленә кирип урнашканнан соң, йөрәк иман белән тулганнан соң, ул кеше иманның хакларын үти башлый. Аларга нәрсәләр керәсең? Иң мөһимнәренә әлбәттә әманәтләрне үтәүне кайгырту. Мугамәләләрдә тугрылык, кешеләрнең малларына, җаннарына зулым кылудан саклану керә. Әманәтле, ышанычлы булу ул иман өчен иң тиеш булган сыйфатлардан. Чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Ла имана лиман ла аманата лаху". Иман юктыр шул кешедә, кемдә әманәт юк ди. Аннан соң Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям мөселманның кем икәнлеген аңлатты. Кешеләр аның теленнән һәм кулыннан имин булган кеше дип әйтте. Чөнки хакыйкый ислам үзеңне бөтен көе Аллаһка тапшыру, аңа гыйбадат кылуны камилләштерү, мөселманнарның хакларын үтәү һәм кешенең исламы камил булмас, хәтта ул кешеләргә үзенә теләгәнне тели башлаганчы ди. Ул турда хадис бар, Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Берегезнең дә иманы камил булмас, берегездә иман китермәс, хәтта үзенә теләгәнне кардәшенә теләгәнче" ди. Без бит инде үзебезгә бөтен яхшылыкны телибез, безне хөрмәт итүләрен телибез. Шулай булгач, без үзебездә шушы әйберләрне кешеләргә теләргә һәм шушы әйберләрне кешеләргә карата үтәргә тиеш булып торабыз. Һәм инде менә шушы әйберләр тормышка ашмас, кешеләр аның кулыннан һәм теленең зыяныннан имин булганчы. Бу нигезне үтәү һәрбер кешегә фарыздыр. Мөселманнар аның теленнән һәм кулыннан имин булмаса, ул алар белән душманлашса, бу кешенең исламы камил буламы соң? Бүгенге көндә инде без күрәбез, шушы дөньяда барган фитнәләр көннән-көн көчәя, ныгый, арта, мөселманны үтерә, мөселманны талый, ким дигәндә ул аның гайбәтен сата, аның итен ашый. Муҗахид, гаскәри, ягъни Аллаһ юлында сугышучының асылы нәрсәдә соң? Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллямның хадисеннән аңлашылганча,
ул нәфсенә каршы көрәшүче ди. Чөнки кайвакыт нәфс изге әйбер эшләүдә ялкаулык ягына авыша, кешегә бузык әйберне әмер итә. Аллаһ Раббыбыз Коръанда әйтә, нәфс ул кешегә ди бузыклыкны бик күп тапкыр әмер итеп торучыдыр ди. Һәм инде кеше киресенчә изгелек эшләү ягына авыша, бузыклыкларга, гысянга, Аллаһ Тәгаләгә каршы чыгуга шул якка инде җиңелрәк авыша. Һәм инде Аллаһка карата итагать кылсын өчен аның белән һәр даим көрәшеп торырга кирәк. Һәм бу көрәш кешедән бик күп сабырлык таләп итә. Җан белән көрәшү, нәбүшин мәгънәсендәге җихад, ул 4 өлештән 4 мәртәбәдән тора дип әйтәләр галимнәр. Иң беренчесе ди, җаның белән хидаятны, туры юлны өйрәнгәндәге көрәш ди. Галимнәр әйтүе буенча, һәр кешегә өстендә булган бурычларны дөрес үтәр өчен гыйльме хәл өйрәнү фарыздыр. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, бөтенебезгә дә таныш хадис: "Талабул гыйлми фаридатун ала кулли муслимин ва муслиматин" ди. Гыйлем таләп итү һәрбер муслим һәм муслимәгә фарыз гамәлдер ди. Һәм инде менә шу өстендә булган 5 вакыт намаз, закат, ураза, хаҗ, тахарат хөкемнәре кебек гамәлләрне һәрбер кеше, ягъни менә бу гыйльме хәл, иман баганаларын өйрәнү һәрбер кешегә фарыз гамәл ди. Чөнки буларны укымыйча, аларны үтәмичә торып, ахирәттә уңышка ирешү мөмкин түгел. Икенчесе, Аллаһ ризалыгы өчен алган гыйлем белән гамәл кылырга тырышу. Чөнки гыйлем үзе генә ул бер нәрсәдә түгел. Беләбез ки, Иблис фәрештәләрне укытты. Ләкин аңа менә бу гыйлеме файда бирмәде, чөнки ул аның белән гамәл кылмады. Аллаһ Тәгалә аңа Адам галейхиссаламга хөрмәт йөзеннән сәҗдә кылырга кушты, һәм ул тәкәбберләнде һәм шундук кафирләрдән булды. Менә бу күрәбез ки, менә шу гыйлем үзе генә гамәлсез, аның бернинди файдасы юк, киресенчә кешегә ул зыян гына китерә. Һәм инде беләбез, кыямәт көнендә дә иң беренче җәһәннәм уты яндырылыр 3 кеше белән, шуларның берсе галим. Кешеләр ризалыгы өчен гыйлем алган һәм инде шул гыйлемнәре белән гамәл кылмаган кеше. Аннан соң гыйлем алырга чакыруда җаның белән көрәш алып бару. Белмәгән кешеләргә шушы пак динне өйрәтүдә тырышлык кую. Шулай булмаса, Аллаһ иңдергәнне кешеләрдән яшергән китап әһелләре кебек булыр кеше. Ул гыйлем, мондый гыйлем, ягъни үзең генә белеп кешеләргә җиткерми торган гыйлем кешене Аллаһның газабыннан коткармый. Аллаһ Раббыбыз Коръанда әйтә, Бакара сүрәсендә шушындый кешеләрне тасвирлап китә. Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyana lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun illa alladhina tabu wa aslahu wa bayyanu fa ulaika atubu 'alayhim wa ana at-tawwabur rahim. Allah Rabbimiz әйтә, дөреслектә без адәмнәргә Тауратта бәян иткәннән соң, без иңдергән ачык сүзләрне, хидаят һәм туры юлны яһудлар яшерделәр. Аллаһ аларны ләгънәт кылды һәм рәхмәтеннән сүрде. Яна аларны ләгънәт итүчеләр, ягъни фәрештәләр, мөэминнәр һәм мөселман булган җиннәр ләгънәт кылырлар ди. Мәгәр тәүбә кылучылар, гамәлләрен түзүк кылып, үзләренең яшергән аятларын кешеләргә бәян итүчеләрнең, ягъни халыкка Мөхәммәд пәйгамбәрнең сыйфатларын белдерүчеләр, аларның тәүбәләрен кабул итермен ди Аллаһ Тәгалә. Чөнки мин тәүбә итүче рәхимле ди. Ягъни Коръанда берничә җирдә килә шушы кыйсса, яһудлар бер-берсенә әйтәләр иде, нигә сез Аллаһ Тәгалә сезгә ачкан хаклыкны кешеләргә җиткерәсез? Юкса алар сезнең белән бәхәскә керерләр, юкса алар сезнең белән бәхәсләшерләр ди. Һәм инде Аллаһ Тәгалә менә шушындый кешеләрне, хаклык ингәннән соң аны кешеләргә җиткермәүче кешеләрне Аллаһ Тәгаләнең ләгънәтенә, фәрештәләрнең ләгънәтенә һәм мөселманнарның ләгънәтенә ирешә торган кешеләрдән дип атады. Һәм инде 4нче төр, менә шушы Аллаһ юлындагы көрәшнең ул 4нче мәртәбәсе, Аллаһ диненә чакырганда килгән кыенлыкларга, мәхлуклар чыгарган авырлыкларга Аллаһ ризалыгы өчен сабыр итү. Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Афдалул җихади ан юҗахида ар-раҗулу нафсаху ва һаваху." Иң хәерле җихад ул кешенең үзенең нәфесе һәм теләкләре белән көрәшүедер дип. Һәм инде чынлап та
Әйтеп киттек инде, нәфес, теләкләр кешегә бары тик начар әйберне генә әмер итә. Һәм инде кеше бу көрәшне калдырса, дөньяда да, ахирәттә дә хур булыр. Бер галим әйткәнчә, мөселманнарның ким хур булу сәбәпләре аларның гөнаһлары сәбәпледер. Мәгәр алар тәүбә кылсалар, үз-үзләрен төзәтсәләр, аларга Аллаһ Тәала ярдәм итер. Шуннан да кая карасаң да шушы фикерне әйтеп китәбез инде янәдән. Кая карасаң да шушы мөселманнар арасында чыгып ята фитнә тавышлар. Инде кан куюлар, бер-берсен талауларны әйтеп торасы юк. Инде хәтта тел белән бер-берсен рәнҗетеп, тел белән китергән зыянны да әйтеп битерәсе түгел. Шушы әйберләрне Аллаһ Раббыбыз безгә һәм инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям безгә тыйдылар. Һәм инде һәр кеше бүгенге көндә башканы тикшерә, үзен тикшерүне уйлап та бирми. Үзен тикшерүне, үзен төзәтүне уйлап та бирми. Һәм инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям 4нче кешене аңлатты, мухаҗир, динен саклап күчүче. Кем соң ул? Андый бәндәләргә Аллаһ Тәала беренчедән мухаҗирләргә бик күп саваплар әҗр вәгъдә иткән. Аларның дәрәҗәсен Аллаһ Тәала югары иткән. Мухаҗир дип гөнаһларын ташлаучы кеше санала. Бу хиҗрәт һәрбер мөселманга фарыз гайн, берәүнең дә өстеннән төшми. Бу хиҗрәтне кылганда кеше Аллаһтан башканы бөтенесеннән дә ныграк яратудан Аллаһны яратуга күчә. Аллаһтан башка гыйбадат кылудан Аллаһка гыйбадат кылуга, башкадан куркудан, башкадан өмет итүдән Аллаһка тәвәккәл итүгә һәм инде Аллаһтан куркуга, аннан өметләнүгә күчә. Аннан сорауга, аңа дуга кылуга, гөнаһ кылудан тәүбә итү ягына күчә. Һәм инде Бухарида китерелгән хадистә Аллаһ илчесе саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Әл-мухаҗиру ман хаҗара ма нахаллаһу анху." Мухаҗир дип Аллаһ тыйган әйберләрне ташлаучы кеше атала ди. Безгә инде Аллаһ Тәала аңа тиңдәшлек китерүдән, теләкләргә иярүдән, гөнаһ кылудан тыйган. Хакыйкый мухаҗир ул шушы эшләрне эшләп, ихластан Аллаһка юнәлгән, Аллаһ илчесенең сөннәтенә ияргән, гөнаһ хаталардан сакланган һәм алардан ерагайган кеше генә була ала. Бу хадисне аңлаган кеше бөтен ислам диненең мәгънәсен аңлар. Чөнки бу хадистә Аллаһ илчесе саллаллаһу алейһи ва сәллям иң күп савапларга ирешүче 4 кешене 4 төркемне әйтте һәм аларның асылын аңлатып бирде. Инде Аллаһ Раббыбыз һәр барчаларыбызга да шушы төшенчәләрне аңлап, үз-үзебездә шушы әйберләрне булдырырга насип итсен. Һәр төрле фитнәләрдән, саташу, адашулардан Аллаһ Тәала һәр барчаларыбызны ерак кылса иде, туры юлыннан алып барып, үзенең рәхмәтенә ирештерсә иде. Фадала ибн Убайд рассказывал, что посланник Аллаха саллаллаху алейхи ва саллям во время прощального хаджа сказал: «Не сообщить ли мне вам, кто такой му'мин? Му'мин – это тот, кому люди могут доверить свое имущество и свою жизнь. Мусульманин – это тот, кто не причиняет вреда другим людям своим языком и своими руками. Муджахид – это тот, кто борется со своей собственной душой, чтобы подчиниться Аллаху. А мухаджир – это тот, кто оставил грехи». Вот определение этих важных терминов шариата в их истинном смысле, которое дал сам пророк, саллаллаху алейхи вассалям. Пророк объяснил, что рядом с верующим остальные люди чувствуют себя в безопасности. Они не боятся ни за свою жизнь, ни за свое имущество. Верующие выполняют аманаты, то есть веренное на хранение. Сущность мусульманина заключается в том, что он не приносит другим мусульманам вреда ни морально, ни физически. Он занят самим собой, у него нет времени проверять других. Муджахид – это тот, который борется с самим собой, со своими страстями. Ведь нередко бывает так, что нафс человека склоняется в сторону непослушания Всевышнего, и мусульманину приходится приложить усилия, чтобы направить ее на правильный путь. Борьба с самим собой заключается в проявлении терпения, стойкости, когда ты постигаешь шариатские знания, когда ты поступаешь согласно этим знаниям, когда ты призываешь людей, обучаешь их. Мухаджир – это тот, кто оставил то, что ненавистно Аллаху, и выполняет богоугодные деяния. وأقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين إنه هو الغفور الرحيم السميع الدعاء.